Бисмиллах, алхамдулиллах, вассалату вассаламу аля расулиллах. Ассаламу алейкум, ғазиз дин қардашларым. Ризықларына кеңейту ішлерін давам етебіз. Һәм біз сіздің білән инді үшінші дәріс дәуірінде ата-ана хақы турында сөйлешебіз. Иншалла, иншалла деп уағдамны берем. Бұл біздің ата-ана хақы турында соңғысы болыр. Аннарысың біздің ғұмым туғанларға көшесі бар. Не үшін иншалла? Чөнки шыннан да әти-әни хақы турында үзіне бір 20-30 дәріс береге була. Бәлки насип болса ол келешекте иншалла болыр. Ләкин бүгін қойбір әхәмиятлі мәсәлелерге тоқталып тамамлайсым келе. Мәғлумат бик көп. Иншалла бізге 25-30 минутқа сыйышырға керек. Бухари һәм Муслим риваятларында келе, Пейғамбарыбыз саллаллаху алейхи ва саллям әйткән, бу хадисне инде мин сезгә укып киткән идем. Әгәр арагыздан берегез ашаган ризыгы киң һәм гомере озын булуын теләсә, фәльясил рахима, ягъни туганлык җепләрен ныгытсын диде. Туганлык җепләрен ныгытсын диде. Туганлык җепләрен ныгыту ул безнең гомеребез озынаюга, ягъни яшәгән гомеребез бәрәкәтле булуга һәм ашаган ризыгыбыз, тапкан мал мөлкәтләребез, үстергән балаларыбыз киң, сау-сәламәт һәм бәрәкәтле, куанычлы булуга зур сәбәп. Шушы хадис, ләкин башка бер риваятта килә, Имам Ахмад риваятында килә, бераз башка шарак рәвештә Пәйгамбар саллаллаху алейхи ва саллям әйткән, әгәр берәү гомеренең озынаюын, монда инде беренче гомер килә, тегесендә ризык килгән иде. Әгәр берәү гомеренең озынаюын, ризыгының артуын теләсә, иң беренче нәрсә диде, ата-анасына изгелек кылсын һәм туганлык җепләрен бәйләсен диде. Менә монда алдагы хадистә инде ул Бухари Муслим җыентыгында килә, ул гомум туганлык турында килсә, ә менә монда Пәйгамбарыбыз саллаллаху алейхи ва саллям туганлык җепләреннән дә айырып әйтте. Кемне? Әти-әнине. Фәльябур валидейхи диде, әти-әнисенә игелек кылсын, изгелек кылсын дип әйтте. Әлхамдулиллах, ғазиз қардашларым, бу тормышта әгәр дә ихтибар итсәгез һәм сезгә килгән мәгълүматны бераз гына эшкәртеп, кайбер уй фикерләр йөртеп, нәтиҗәләр чыгарсагыз, сез минем белән килешерсез. Бик күп кешеләрнең бу дөньяда киң ризыкта яшәүләре, аларның бәхетле булулары, тормыштан разый, канагать булулары менә шушы үзләрен тудырып үстергән ата-аналарына булган хөрмәтләренә, аларга күрсәткән ихлас, эшкерсез хезмәтләренә дә кайта. Ихтибар итегез. Һәм киресенчә, бик күп кешеләрнең дөньялары кысылу, баш аяк әҗәтләргә чуму, бер хәсрәт, икенче хәсрәт, өченче хәсрәт килү, тормыш җимерелү, менә бу тормышның бәрәкәте юкка чыгу, ул шушы ата-анасына тиешле ихтибар бирмәүе, аларны рәнҗетү, аларны кимсетүдән килә. Һәм үзебезгә дә тормышта ниндидер проблема килсә, без ул проблеманы хәл итүне турыдан туры күзгә күренгән сәбәпләрдән башламыйк. Юк, кай вакыт проблеманың сәбәбе күзгә күренми. Ләкин аның сәбәбе шунда. Мәсәлән, синең сәүдәң бармый, кибетең бар ябык, ул сиңа файда китерә, урынга чыгым арттыра. Әйе, бәлки урыны дөрес түгелдер. Әйе, бәлки син дөрес эшләп бетермәгәнсеңдер, кемнедер киләмәгәнсең, җайламагансыңдыр. Менә без гел шул сәбәпләрдән карыйбыз. Юк, әйдә карыйк тирәнрәк. Чөнки Аллаһ ризык бирүче, Аллаһ синең кибетеңне эшләтүче, Аллаһ синең кибетеңне яптыручы. Шуңа күрә бер вакыт бер егет килде дуга кылдыру өчен. Әлбәттә инде шатлыктан түгел, ярый кай вакыт уйлап куясың, инде проблемалар бар әле, мәчеткә киләләр, дуга кылдыралар. Шуннан соң инде нәрсә булды дип шулай сораштыра башлагач, ул сөйләп китте. Менә эшем бармый ди, ишенешкә тегендә ялгыйм, монда ялгыйм, әҗәт, тегесе бысыды. Һәм шуны тыңлап утырганда, ни өчендер мин моны бүлдердем. Ул инде татар җигете, үзебезнең кем әйтмешли, бераз мишар акценты сизелеп тора инде. Аха, мәйтәм бу башкала җигете түгел бу авыл җигете. Шуннан соң инде шундый ни өчендер телешемә шундый сорау килде. Аллаһның бер хикмәте белән синең тукта, әти-әниең бармы дип. Ул бит инде миңа кирип китте, шумды, үзенең проблемаларын сөйләргә, менә ди, анда инде хөкүмәт тә калмый, дәүләт тә калмый, президентлар да калмый, без бит инде гадәттә башыбызга проблема килсә, авылда
авыл кешесенең проблемасы башлана бит инде. Суги хатыннар ирләрен суга башлый инде, күршесен суга, авыл советін, район җитәкчесе, республикага китәбез, шәһәр башлыгы һәм ахырдан инде ике әбинең малае арак эчкәнгә, ире тәртипсез булганга, пенсиясе бәләкәй булганга, яки инде Барак Обама, яки Дональд Трамп гаепле бит инде гадәттә. Без гаепне читтән эзлибез. Менә мин аңа ни өчендер шушы җегеткә сорау бирдем. Ә синең әти-әниең бармы? Шуннан соң ул әйтә, минем әтием вафат ди. Мин дә сорамадым, дуга кылганың бармы аның рухына дип. Әнием исән сау ди. Шуннан соң мин инде сорадым, сез кайдан? Ул инде каяндыр Ширмешән районыннан, Максубай районыннан булып чыкты инде, кайсыдыр авылдан. Мөһим түгел. Шуннан соң мин аңа сорау бирдем. Соңгы тапкыр әниеңдә качан кунакта булдың? Качан? Ул инде шулай озак кына уйлап торды да, димәк күптән булмаган инде, әллә 2, әллә 3 ай дип әйтте. Әллә 2, әллә 3 ай. Шуннан соң мин моңа әйттем, менә сине тудырган, 9 ай буе карыныңда йөрткән шушы кулларым белән тота мин инде аңа сөйләдем аны. Сине тудырган, күпме сине төннәр буе саклаган, шушы газиз анаң бүген авылда бер ялгызы, бәлки тәрәзә төбендә утырадыр, кайтмас микән минем газиз улым шәһәрен ташлап, бизнесларын ташлап, яраткан хатынын, балаларын калдырып торып, кыйммәтле машинасына утырып кайтмас микән дип бәлки көтәдер. Ул бит менә бик күп әниләр шуңа тилмерә. Хәтта бер вакыт бер авылга баргач, өлкән бер кешегә машинаны читкәрәк куйдым. Анда инде бәпкә үләннәрен таптамаска, шундый матур булгач, шуннан соң мин әйтә, хәзрәт, куялы ди капка төбенә ди, балалары кайткан дип уйласыннар авылдагылар ди, кайтканнары юк ди. Менә ул бит күп ана тилмереп яши. Бүген тәрәзә төбендә утыра, кая микән дип. Мәйтәм, шулай сүктем инде бик каты, шулай мәйтәм, нишлисең син, бар мәйтәм, ал кибеткә кереп, кичкенә генә күчтәнәшеңне ал, чәкчәгеңне ал, конфетыңны ал, утыр машинаңа, төкер бөтен проблемаңа. Төкер кибетеңә, бар кит, бар бер көн утыр, 2 көн утыр, әниеңнең изге дугасын ал, әниеңнең изге сүзләрен ал һәм кире кайткач күрерсең, Аллаһ Тәгалә үзе синең эшләреңне әкрен генә ачачак. Менә ашкандырмы, юктырмы, иншалла, Аллаһның рәхмәтенә без шикләнмибез. Инде бүтән күргәнем юк ул кешене, әмма ләкин чыннан да җәмәгать тормышта менә кай вакыт күп аралашырга туры килә, исез, малсыз, бер нәрсәсез урамда калган кешеләр белән. Хәзер инде без аларны бомж дип әйтәбез, шулай бит инде, алар бит инде, аларның киемнәре юылмаган. Без бит инде алардан күп вакытта ширканабыз, алар белән күрешмибез, шулай бит. Ләкин алар белән сөйләшә башласаң, аларның бөтенесе сәрхуш та түгел. Шул хәтлек әшәке кешеләр дә түгел. Эшләрендә үпкә, нәфрәт булса да, ләкин сөйләшеп утырсаң, аларның күбесе институт, университетлар бетергән. Менә без бит инде бүген беләбез, ничек балаларга мәктәптә йөгө бирү җиңел түгел, аннары соң укырга керү. Менә алар бу этапларны алар үткән. Аларның университет дипломы да бар, ниндидер карьералары да төзелгән булган, ләкин бүген аларның диплом түгел, паспортлары да юк, кайдыр югалтканнар аларны. Бүген аның хатыны да юк, балалары да юк, ул бүген урамда яши. Менә Казанда кайдыр урамда яши, кем нәрсә атса шуны ашый. Әлбәттә хурлык. Әлбәттә Алла сакласын үзебезгә, балаларыбызга, киләсе нәселләребезгә шул хәлдә калудан дуга кылырга кирәк. Ләкин җәмәгать менә аның да бит тормышы ничектер тезелгән. Аның да әти-әнисе баласын бомж булсын, хәсрәтле булсын дип үстермәгәндер, шулай бит. Ләкин тормышының ниндидер әйтик киселешендә, перекресткта инде ул дөрес якка китмәгән. Нәрсәдер булган. Һәм менә шушы тормышның бәрәкәте аның кулыннан нишләгән? Шыкынган. Һәм ул әкрен генә үзе дә сизмәстән төшеп китә. Ул бит машина таудан төшкән сайын, барган сайын һаман тизлекне арттыра. Ул инде аны туктата алмаган һәм ул бүген менә урамда калган. Аның бер кеме юк, бер нәрсәсе юк. Ул бер кемгә кирәкми. Бер нинди международный защита прав, анда тегеләй булай, алар бер кемгә кирәкми. Һәм менә чында бу хурлык, ләкин менә нәрсәдер булган бит, нәрсәдер ул эшләгән. Бәлки, менә мин гел үземә шул сорауны бирәм. Бәлки Аллаһ Тәгалә бит менә лайыклы, достойный, хәерле кешене андый хәлгә төшерми. Демәк, ул нәрсәдер эшләгән. Бәлки, ул әти-әнисен рәнҗеткәндер. Бәлки, ул шушы кадерле кешеләрнең рәнҗешләрен үз өстенә алгандыр. Бәлки, алар бүген кабердә балаларына рәнҗеп яталардыр. Менә
Шуңа күрә җепләрнең өчен каяндыр шуннан эзләргә кирәк. Тыштагы сәбәпләрдән генә түгел. Менә кризис булды, менә фәлән булды, шуңа күрә мин шундый хәлгә төштем. Юк, бөтен нәрсә Аллаһ кулында. Һәм шуңа күрә субханалла, әти-әнигә игелек кылу ул адәм баласының дөньясын төзи. Ул адәм баласының дөньяда бәхетле булуына зур сәбәп була, ризыгы киң булуга. Нәрсә чәчсәң шул урасың, шуны урырсың дигән халык. Бүген син үзеңнең улыгайган әти-әниеңә кадерле тиешле кадер-хөрмәт күрсәтә алмасаң, үзең шул хәлгә килгәч, балаларың да сиңа күрсәтә алмаячаклар. Менә шуңа күрә бу әйберләрне без уйларга тиеш. Һәм ата-анага игелек кылу ул кешенең дөньясын гына түгел, ул ахирәтен дә төзи. Ул ахирәтен дә төзи. Бик күп кешеләр кыямәт көннәрендә җәннәткә керүгә зур сәбәп булачак бу дөньяда әти-әниләрен зурлау. Аның турында бик күп хадислар бар. Һәм бик күп кешеләрнең җәһәннәмгә кереп китүенә, бәлки шул намазларын төяп, уразаларын тутырып кереп китерләр җәһәннәмгә әти-әниләрен рәнҗеткән өчен. Әле күптән түгел Имам Ахмад риваятында бер хадис килеп чыкты, субханалла, сахих хадис, ягъни иң югары дәрәҗәдәге хадис. Айша радиаллаху анха тапшыра, бу хадисне бер дә укыганым юк иде. Пәйгамбәр саллаллаху алейһи ва саллям әйткән, мин төшемдә үземнең җәннәткә керүемне күрдем дигән. Һәм Пәйгамбәр саллаллаху алейһи ва саллям керде җәннәткә, пәйгамбәрләрнең төшләре хак. Шуңа күрә Ибраһим алейһиссалам да төшендә улын корбан итүне күргәч, нишләде? Ул моны Аллаһның әмере итеп кабул итте. Чөнки аларның төшләре Аллаһтан килә. Сөйкле пәйгамбәребез төшендә җәннәткә керде. Һәм мин ишеттем ди, бер кешенең матур итеп Коръән укуын ди. Кыраатын ишеттем. Ул ди Коръән укый ди. Шуннан бу кем дип сорадым ди. Шуннан фәрештәләр миңа бу Хариса ибн Нугман дип әйттеләр ди. Ягъни пәйгамбәребез алейһиссалату вассалам җәннәттә шушы Хариса ибн Нугманны күргән. Һәм шушы төшен сөйләгәннән соң пәйгамбәр саллаллаһу алейһи ва саллям әйтә, бу изгелекнең нәтиҗәсе ди. Бу изгелекнең нәтиҗәсе ди. Хариса, шушы хадистә искә алынган, ул әнисенә иң күп изгелекләр кылучы иде дип әйткән. Имам Ахмад риваятында килә. Газиз туганнарым, әлбәттә без сезнең белән әти-әни хакы турында сөйләшәбез. Минемчә, хәзерге вакытта мине тыңлаган берегез дә, күбегез моның белән килешә. Ничек инде әти-әни хакы, Коръәндә аятлар, хадислар. Ләкин беләсезме, менә бу әти-әни хакы, өлкәннәргә хөрмәт, менә бу җаваплылык бөтенесе, алар бит беренче чиратта алар безнең каныбызга сеңгән булырга тиеш. Алар безнең гореф-гадәтебезгә әйләнгән булырга тиеш. Менә кешенең сөягенең җилегендә булырга тиеш. Кызганыч, менә безнең халык, безнең милләт бик күп үзенең гореф-гадәтләрен югалтты. Ул гадәтләр булган алар. Алар кешенең канында булган, менә бу без сөйләшкән рухи кыйммәтләр. Ләкин менә бу мин сүгәсем килми, үземнең телем Ленин бабай дип ачылды, Совет гаиләсендә яшәдем, Октябрятта булдык, Пионерда булдык. Ленин бабайны да сүгәсем килми, ләкин Совет тәрбиясе, динсезлек чоры, нәрсә генә дисәң дә ул безнең гореф-гадәтләрне бетерде. Ул безнең гореф-гадәтләрне күбесен юкка чыгарды. Чөнки менә бүген дә без гореф-гадәт дип сөйләшәбез, күбрәк безнең Сабан туй күз алдына килә, ниндидер бәйрәмнәр. Әлбәттә, без бәйрәмнәрне яхшы иттереп оештыра беләбез, ләкин беләсезме, гореф-гадәт ул бит иң беренче чиратта халыкның тормыш рәвешен төзи. Ул милләтнең әхлагын төзи, үз-үзен тотышын, уй-фикерләрен, дөньяга карашын, менталитет дип әйтәбез, төзи. Ул бит борынгыдан милләтләр яшәгән дин белән һәм менә шушы дин кануннары буыннан буынга күчеп, бу дини кыйммәтләр, рухи кыйммәтләр халыкның гореф-гадәтенә әверелгән. Гореф-гадәтенә әверелгән. Ә менә безнең халык шушы горефен, шушы гадәтен ул үзенчәлеген югалткан, хусусиятын югалткан, особенностьны дип әйтәбез. Тел белән бергә. Бүген без үзебезнең ризыгыбызны югалттык, без башка милләтләрнең ризыгын ашыйбыз. Без яшәү рәвешебезне югалттык. Һәм менә бу качан сизелә? Руслар әйтәләр бит, все познается в сравнении диләр. Менә мәсәлән, гарәп илләрендә булырга туры килә. Әлхәмдүлиллаһ, Аллаһ Тәгалә мине берничә мәртәбә Бухара, Самарканд, Ташкент җирләрендә булырга насыйп итте. Бик күп кешеләр белән аралашырга. Монда безнең күчеп килгән шушы Азия илләреннән кардәшләребез бар. Алар белән аралашабыз, сөйләшәбез. Менә
Төркиядә бик күп гаиләләр белән күрешергә туры килде. Беләсезме, анда менә бу гореф-гадәтләр бетмәгән. Алар бар. Һәм анда гаиләдә әти-әнигә хөрмәт, ихтирам ул ярактан күренеп тора. Мәсәлән, шул ук Төркиядәме балалар кайталар мәктәптән, нидән, бездә кай вакыт сәлам бирмәскә мөмкиннәр. Әмма монда кайткач килеп әтинең, әнинең, әби-бабайның колын үбәләр, маңгаеннан үбәләр. Ул бит аның канына сеңгән. Ул балага, минемчә, әле күбесенә ата-анаңа уф дип тә әйтмә дигән аятны берсе дә укымаган. Ләкин ул баланың кичкенәдән канына сеңгән. Әти-әнигә хөрмәт булырга тиеш. Гаиләгә дәвәти әби-бабай килде икән, аларга иң дәрәҗәле урын булырга тиеш. Хәтта без совет чорында үсеп тә, мәсәлән, магнитофон тыңлыйдык, аны яшереп булмый. Төрле җырлар куяйдык. Мин кичкенәдән хәзрәт булып шалма белән тумадым. Ләкин мин белә идем, әти эштән кайтса, без урыс җырлары белән магнитофонны без сүндерә идек. Без аны сүндерә идек. Безгә ничек, миңа оят иде, әти-әни каршында музыка тыңлап утыру. Бүген мин үземнең туганнар арасында шундый хәлгә дучар булдым. Әти кайтты каяндыр заводтан эштә, мин аңа ярып кайттым, ашарга утырдык, өйдә музыка һәм аяк очларында йөриләр, малайга кымычы оламаска. Пәйгамбәр саллаллаху алейһи ва саллям әйтте, дөнья бетер алдыннан кыл ана үзенең хуҗасын тудырыр ди. Шуңа күрә без бүген балаларга хуҗа түгел, балалар безгә хуҗа. Әти миңа теге, әти миңа бу, миңа айфон, миңа тегесе, миңа бусы. Менә шуңа күрә җәмәгать безнең гореф-гадәт беткән. Күпме генә сөйләсәгез дә, кемдер мине сүгер хәзер. Милләтпәрвәр абзыйларыбыз әйтер фәлән. Юк җәмәгать, юк, ул безнең каныбыздан чыккан ул. Чыккан. Бүген менә шул ук, мәсәлән, Самаркандта булганда кирдек музейга. Коверлар булгач, аякларны салып кирдек. Музейдан чыгуга кигән, саланып торган джинсы, футболка кигән бер 15 яшьлек кыз. Менә мин үзебездә беләм 15 яшьлек кызларны. Урамда йөриләр, мәктәпләрдә күрешәбез алар белән, шулай бит. Һәм монда. Ул ни өчен әйтәм инде шундый киемдә дип, ул ниндидер дини гаиләдән дә түгел ахыры. Ләкин ул үзбәк кызы, ул йөгереп килеп, киштәдән минем аяк киемне алып, ул аны каяндыр белгән бит. Ул музей хезмәткәре түгел. Ул миңа ыңгайга аяк киемне бурып куйды. Бу мусафир килеп кисен әле дип. Шуннан соң инде мин бернинди официальный делегациядә дә түгел, үзем килгән турист. Шуннан соң мин аяк киемне кидем дә, миңа да бит инде татар күрми ышанмасты. Киттем теге кызны куып. Куып җиттем, абыйсы килеп җитте, куркып калдылар. Татарча белми, русча белми инде, телләребез ошаш, ләкин абыйсы белән сөйләшеп киттек тә, мен әйтәм, сез мине кичерәк күрегез, ләкин мин бер генә сорау. Нигә бу кыз килеп миңа аяк киемне китерде? Шуннан соң ул әйтә, ничек инде, сез безнең кунагыбыз ди. Сез безнең кунагыбыз ди, без сезне хөрмәт итәргә тиеш. Менә бүген башыңа басып чыгып китергә мөмкиннәр. Кибеттә, нидә, кайдыр 15 яшьлек кызлар. Һәм монда нинди хөрмәт, ихтирам. Һәм ул аларның каннарында. Ул аларның кан сөякләрендә генә түгел, җилегенә үткән. Үземнең бер дустым, Алланың рәхмәтендә булсын, гарәп кешесе, инде монда Казанга күчеп килеп урнашкан. Мин буларны ни өчен сөйлим? Менә без моны кайтарырга тиеш. Biz bu гореф-гадәтләребезне кайтарырга тиеш. Бәйрәмнәр рәвешендә генә түгел. Менә шушы әхлагыбыз рәвешендә, өлкән буынга хөрмәт рәвешендә. Үземнең дустым Казанда укып, монда инде гаилә корып калган, бер вакыт гарәп иленнән әниемне алып килдем ди. Анда илдә инде хәерчелекне алып килдем ди, һәм алып бардым Казанның иң яхшы теш ясый торган больницасына ди. Стоматологический поликлиникага. Алып бардым да, әнисе олы яшьтә бахил кия алмый. Үзе кия алмый. Шуннан соң мин инде әнине утырттым ди, үзем нәрсәдер җырлыйм ди, шигырьләр сөйлим ди. Бу инде әнисенә безнеңчә әйткәндә ялагайлана инде. Әлхәмдүлилләh, шуның белән җәннәткә керәсең. Шулай бит. Әни шулай әнине утырттым да, аягына кидертәм бахил ди. Шунда инде мин аны үзем дә сизмәдем ди. Хәзрәт ди, ул миңа моны үзе сөйли. Шунда мин әнинең аягында үбеп алдым ди. Шаярам инде ди, син минем не килен булачаксың, яшь килен, әнисе бит 70-тән өстә, яшь килен, әле без сине кияүгә бирәбез дип теге шаярта, шулай аягыннан да үбеп алганмын инде ди, тезләреннән сыйпаганмын ди. Мин ди игътибар да итмәдем ди, чөнки аларда ул гадәти әйбер. Әнине үбү, кочаклау, аякларыннан үбү. Мин ди игътибар итмәгәнмен, поликлиниканың хуҗасы миңа карап тора икән ди. Тегенең башында нәрсә булгандыр, Аллаһ гына белә. Аның анда әйбер күргәне юк. Ләкин ул белә, бу безнең милләт кешеләре түгел, бу каяндыр килгән гарәпләр.
шуннан соң ди әнинең ди бөтен эшләрен ясаттык ди, миңа ди акча түләргә вакыт җитте, мин ди кыйммәтлесен алдым ди. Әнием өчен әйбәт булсын дип ди, арзанысын эзләмәдем. Шуннан кирдем ди акча түләргә. Шуннан соң теге миңа әйтә ди, кара әле, менә сез беренче көнне килгәч ди, мин ди ничә ел яшәп шушы дөньяда үземнең әти-әнием бар, әби бабам, минем мондай бер күргәнем булмады ди. Бер кашанда ди. Һәм менә ни өчен ди шушы совет тәрбиясе, ул да безнең кебек октябрят, пионер булган, нигә безгә моны өйрәтмәделәр ди. Бу әйтте ди, мин синнән бер тиен дә акча алмыйм дип әйтте ди. Күпме генә теләсәң дә, мин ди мондый кешене күргәнем юк ди, әнисен хөрмәт иткән. Мин ди ятсыз булачакмын миннән бүләк булсын дип ди, мәҗбүриләп ди акча алмаска тырышты ди. Менә шуңа күрә ул аларда ул гадәти нәрсә. Хәтта менә берничә сүз әйтәсем килә менә бу финанс мәсьәләдә. Чөнки матди яктан без бит инде әти-әниләргә ярдәм күрсәтергә тиеш һәм ул бит асылда без сабый бала булдык, әти-әниләребез урта буын булды, алар безне тартып менгерделәр. Әлхәмдүлилләh, мәктәпне битерттирделәр, институтны битердек, алар битерттирделәр, туй үткәрделәр, машина салдылар туйга, бергәләп квартира алдык, шулай итеп алар безне нишләттеләр, тартып менгерделәр дә, анда урын калмый, үзләре әкрен генә кая, үзләре кояш зәвалдан китте икендегә. Әкренләп акшамга китә. Шулай бит кеше үзе әкрен генә көчен югалта башлый. Димәк, хәзер нишләргә? Без аларга ярдәм итәргә тиеш. Шуңа күрә кайчандыр әти-әни безне матди яктан, рухи яктан, физик яктан ярдәм итеп торса, без аларга ярдәм итәргә тиеш. Ләкин менә безнең халыкта бу нәрсә юк. Бүген өлкән буын ул пенсия ала. Ярый, хөкүмәт пенсиясын бирә инде. Ул да булмаса нәрсә булыр. Менә шуңа күрә күп милләтләрдә бу шулай ук гореф-гадәткә кергән. Ул дәүләт бюджетына кергән. Менә әйдәгез, бигрәк тә ирләргә сорау, чөнки ир гаилә тоткасы, ул арбаны тартырга тиеш. Мин ирләргә мөрәҗәгать итәм. Әйдәгез, бүген сезнең айлык киремегезне карагыз. Айлык кирем күпме? Кемдәдер 20, 30, 40 меңдер, 50 мең, 100 меңдер, 1 миллиондыр. Шулай бит инде. Бирсен Алла, бәрәкәтен бирсен. Менә шушы безнең киремебезнең күпме өлеше китә безнең үзебезгә, гаиләбезгә, хатыныбызга, балаларыбызга. Күпме өлеш китә? Санагыз, һәркем үзе белә, мин үземнекен саныйм. Хәзер икенче сорау, шул өлештән күпмесе китә әти-әнигә? Менә син бүген айлык зарплатаңның күпме өлешен әти-әнигә бирәсең? Бик күбебез бер тиен дә бирмибез. Әле нәрсә дибез? Мин бит аннан сорамыйм дибез. Һәм шуны геройлык, каһарманлык дип уйлыйбыз. Мөхтәрәм җәмәгать, менә шул ук әле Түбән Камада эшләгәндә җомга намазына килеп йөри, университетта укыта. Дөньяви университетта экономикум укыта, Сириядән гарәп. Ул әйтә, без 30 ел элек киттек Сириядән, әле сугыш юк иде ул вакытта. Бездә хөкүмәт пенсияны бирә дәүләт госслужащийларга гына, дәүләт хезмәткәрләренә генә. Безнең әти-әни гомергә авылда эшләде, аларның бер тиен пенсиялары юк ди. Без 3 брат, 3 ул ди. Эшебез дөньяның эш пишмагында ди, безнең килешү ди. Һәр бер кварталны мин әти-әнине тәэмин итеп торам, икенче кварталда икенче брат, өченчесендә 3. Менә шулай без айлык налог түләгән кебек, салым түләгән кебек әти-әнигә бирәбез. Монда хатын да кысыла алмый. Әйтеп карасын хатын, карале, бүген бу айда әниеңә җибәрмәйин дә акча, әйдә миңа бир, тегене аласы бар. Юк, кысылмый беркемдә. Урыслар әйтмешли, это святое. Менә җәмәгать, бу бездә юк. Бу бездә юк. Ничек инде син бала хакына кирип, әнигә бирәсеңмени? Мөхтәрәм җәмәгать, юк, бу бер юк. Кызганыч. Менә бу дагым тормышның бәрәкәтен югалтуга зур сәбәп булып тора. Хәтта әти-әниең синең акчаңа, синең матди ярдәмеңә мохтаҗ булмасалар да, аларга ниндидер өлеш чыгарырга кирәк. Бүген бик җиңел телефонны ачтык, Сбербанк онлайн, хәтта подписка куярга була, автоматический платеж куярга була, өйрәтим әле сезгә. Мәсәлән, һәр айның эш хакын алсаң ничәнчедер числосында, мәсәлән, һәр айның 10-нчы числосында әниемә шундый күчтәнәш китсен дип кертеп куйдыгыз. Ул синнән дә сорап тормый, үзе җибәрә. Рәхмәт Герман Грефка һәм башкаларына. Шуңа күрә ни өчен әйтәм? Бәлки алар мохтаҗ да түгелдер, ләкин ул сиңа бәрәкәт китерәчәк. Ул синең гаиләңә бәрәкәт китерәчәк. Ул синең тормышыңа бәрәкәт китерәчәк. Ни өчен? Чөнки ул синең әниеңә киткән нәрсә. Шуңа күрә җәмәгать, булды заманалар, беренче чиратта гаилә хуҗасы әнисен, әтисен кайгыртты, аннан хатынын, балаларын кайгыртты. Моңа хадис хәтта китерәсем килә.
Абдулла ибн Умар радиаллаху анху тапшыра, Пейгамбәрбез саллаллаху алейхи ва саллям үзенең сахабаларына мисал иттереп китерде, тау тишегендә, пещерада калган, тау куышында калган 3 кеше турында кыйса. Алар сәфәрдә булганда яңгыр, бик каты яңгыр ява башлады. Бу инде бер ничә мең ел элек булган хәл. 3 егет качтылар тау куышына кирип. Шушында эштә утырганда су килеп, су төшеп, ташлар ишелеп, каплады тауның авызын каплады. Чыгып булмый. Шундан соң нишләргә? Телефоннар юк, бер нәрсә юк. МЧС чакыртып булмый, кычкырып булмый, беркем сине ишетмей. Шундан соң берсе әйтте: "Әйдәгез ди, һәрберегез үз гомерендә үзенең менә Аллаһ ризалыгы өчен кылган иң изге эшен искә төшерсен" ди. Һәм шул изге эшен искә төшереп Аллаһтан сорасын ди, бәлки Аллаһ безне ишетер ди, ягъни җавап бирер ди дуабызга һәм безне моннан чыгарыр ди. Һәрберсе үзенең тормышын уйлый, фикерлей, кассетын әйләндерә дә һәм ниндидер бер менә чын күңелдән эшләгән изге эшен искә төшерә. Һәм шуларның берсе, мин өчесен дә әйтеп тормыйм, вакытыбыз юк, өлгерә алмыйбыз. Шуларның берсе әйтә: "Я Аллаһ" ди, дуа кыла. "Минем ди аллыгайган әти-әнием, хатыным һәм кичкенә сабыйларым бар иде" ди. "Көн сайын малымны сауганда, сыйырманда, сарыкмы, кәҗәме мөһим түгел дияме, малымның сөтен сауганда" ди, "иң беренче балаларымнан да алда мин әти-әниемә алып килеп шуларны эшертә идем" ди. Ул аларның ризыклары булган, башка ризыгы юк. "Көннәрдән бер көнне мин бераз соңга калдым" ди, "һәм сөтемне күтәреп килгәндә минем әти-әнием инде йоклап киткәннәр иде" ди. "Я Раббым" ди, субханаллах, карагыз, кешенең ихласлыгы. "Я Раббым" ди, "балаларым иде ач" ди, булды ди. "Елады" ди ачлыкка, ләкин мин ди иртә җиткәнче әти-әниемнең кырында шушы сөтне тотып басып тордым" ди. Һәм алар уянып, шул сөтне ишерткәннән соң гына, ягъни аның өчен бу урысча әйткәндә железный закон булган. Әти-әни ашатаннан балаларны. Мин аларны сөтне авыз иттергәннән соң гына балаларыма алып кайтып ишерттем ди. Шуларны ашаттым ди. "Я Раббым, әгәр дә бу ихластан синең өчен булган булса, коткар безне, чыгар" ди. Һәм шунда алар күрәләр, тауның авызында ташлар бераз күчә. Һәм тагын икесе дә дуа кылганнан соң ачыла. Менә шуңа күрә җәмәгать, бу Бухари, Муслим риваятләрендәге хадис сахих, менә кашандыр кешеләр шулай булды. Һәм әти-әни синең бюджетыңда, синең чыгымнарында беренче урында торды. Бүген җәмәгать, яңадан шуңа кайтам. Алла сакласын, әгәр дә бүген әби бабайларның хөкүмәттән килеп торган пенсиялары бетсә, алар үзләре генә түгел, бала аныклары да ачка үлә башлаячак. Чөнки бик күп балалар, аныклар әле үзләренең әби бабайларын, әти-әниләрен имеп, шушы картайган, улыгайган кешеләрнең каннарын ичеп, аларны хәсрәткә чумдырып яталар. Шуңа күрә Алла сакласын. Һәм инде җәмәгать тагын бер мәсьәлә, менә ул бит менә әти-әни ничек безне кайгырта, һәм без аларны ничек кайгыртабыз. Менә шул мәсьәләдә генә әйтеп китәс килгән иде. Ана күңеле балада, баланыкы далада дигән халык. Күпме генә әти-әни куенында яшәсәң дә, кышчыкларның оядан айырылып башка чыгар, үз ояларын кыру көннәрен җитә. Һәм кемнәрдер авылдан шәһәргә күчеп килә, кемдер кичкенә шәһәрдән зур шәһәргә, кемнәрдер китәләр Европаны яуларга, кемнәрдер китәләр Американы яуларга. Әлбәттә, ризык кайда язылган, кеше шул ризык безне йөртә, ләкин җәмәгать, син кая гына булсаң да, кая гына эшләсәң дә, нинди генә үрләрне яуласаң да, нинди генә синең тормышта казанышларың булса да, син менә бу Аллаһ куйган кагыйдәне онытырга тиеш түгел. Сине үстергән газиз әтиең, әниең, әгәр дә синнән разый булса, синең өстеңдә Аллаһның ризалыгы йөрәчәк. Әгәр дә син аларны рәнҗетсәң, аларны кимсетсәң, аларны онытсаң, аларны ташласаң, Алла сакласын, кая гына йөрсәң дә, кара болыт кебек синең өстеңдә Аллаһның ачуы йөрәчәк. Аллаһның ачуы белән бергә бәрәкәтсезлек, кайгы, хәсрәт йөрәчәк. Шуңа күрә
Мәктәпләрдә, бакчаларда әти, әни хакын сөйләгәндә дә мин үзем шуны әйтәсем килә. Балалар, егетләр, Алла бирсә, ОГ егыларыгыздан да котылырсыз. Институт, университет, магистратуралар, аспирантураларында бетерерсез. Арагызда бәлки министрлар бардыр, бәлки президентыбыз утырадыр киләчәктә булачак. Бирсен Аллаһ. Мин сезгә һәрберегезгә яхшылык телим, ләкин бу әйберне онытмагыз. Сезне үстергән, кеше иткән әти, әниегез сездән риза булмаса, нинди генә дәрәҗәгә ирешсәгез дә, бу дәрәҗә сезгә хәсрәт, бу дәрәҗә сезгә бәла каза китерәчәк. Бу әйберне бер кашан да онытмагыз дип, мин инде һәрвакыт аларга әйтеп киләм. Шуңа күрә Раббым Аллаһ инде безгә шушы кагыйдәне аңларга, төшенергә һәм онытмаска насыйп итсен. Һәм соңгысы җәмәгать, менә без әти-әни хакы турында күп сөйләшәбез, балаларга сөйлибез. Кай вакыт менә мәктәпләрдә утырасың да шулай 13-14-15 яшьлек кызларга, малайларга сөйләп, беләсезме, менә үзең шушы әйбер аша үтмичә, ашаган белми тураган белә ди. Үзең шушы ата-ана мәшәкатен кичермичә әти-әнинең хакын аңлап булмый. Шуңа күрә 13-14 яшьлек балаларга, кызларга без сөйлибез, әниеңне зурла, әниеңне хөрмәтлә дип. Ләкин ул кыз баланың бала тапканы юк. Аның 9 ай буе корсагын күтәреп, аңгырашып йөргәне юк, төннәр буе йоклый алмыйча, токсикозлар кичереп. Аның кычкыра бала тапканы юк. Аның төннәр буе шушы баласы белән шиләнеп, кисезләнеп, алдын артын юып, иза чиккәне юк. Шуңа күрә ул әле аңламый әти-әни хакын. Ир-егетләребезгә дә әти хакын, әни хакын аңлатып булмый, чөнки алар әле гаилә арбасын тартмаган, еллар буе каядыр эшләп, күпме кимсенүләр күреп, күпме интегеп, акча ташып, әҗәтләргә чумып, өйләр күтәреп, анда аякка бастырып гаиләне, аның алды нәрсә күргәннәр, шуңа күрә алар аңламыйлар. Ләкин менә монда бер әйбер бар. Әйе, яшәгән саен аңлыйбыз. Үзебез хәсрәтләнгән саен балаларыбыз белән аңлыйбыз. Мин дә аңлыйм кебек, шушы үземнең 6 бала белән, гаилә белән, ләкин җәмәгать бер нәрсә бар, менә син аңлау дәрәҗәсенә җиткәндә кай вакыт карасаң, инде әти-әниең китеп барган булып чыга. Әти-әниең китеп барган булып чыга. Ягъни яки әниең исән, яки әтиең киткән була. Менә шуңа күрә безгә бик мөһим булып тора әти-әни хакын зурлауны туктатмаска, хәтта алар вафат булганнан соң да. Шуңа күрә мин инде иншалла дип әйткән идем, вәгъдәмне биргәндә, ләкин мин бу дәрескә сыеша алмадым. Шуңа күрә киләсе дәресебездә дә менә вафат булгач, әти-әни, гомумән туганнар, якыннарың, кемнеңдер ире вафат, кемнеңдер хатыны, баласы вафат, ничек аларга изгелекне дәвам итәргә? Чөнки әти-әниең вафат, әйе, дөньяда җәннәт ишеге ябылды, ләкин әти-әнинең бәрәкәтен алар үлгәч тә алып була. Аларның хәбәрләрен онытмыйча, аларга дуга кылып, менә нәрсәләр эшләргә була? Әйдәгез, иншалла, шулар турында киләсе дәресебездә сөйләшербез. Исән имин булыгыз, газиз әти-әниләребездән Раббым Аллаһ разый булсын. Исән булганнарга Раббым тауфик, хидаят, саулык, сәламәтлек бирсен. Вафат булганнарның урыннарын җәннәттә кылсын, гынах хаталарын кичерсен һәм безгә алар белән җәннәт бакчаларында очрашырга насыйп итсен. Исән имин булыгыз. Ассаламу алейкум ва рахматуллаһи ва баракатуһ.